күрөшчүгө. Илдар Гениятуллин 2 бал яулады. Сәбикәнов. Ничего менен финалда 75-те күрөшө финалда bizde харикограф күрөшө. 90-да күрөшө. Бүткеш шолтуратын жа менен жүрөт. Кисет окузулган. Сәбикәнов. 1 минут вакыт узды. Илдар Гениятуллин. Халыкара каласы спорт стасы. Алда бара. Экинчи кисет окузулган күрөшчүгө. Сәбикәнов. Әле кичәгенә вакыт. Yarışların açı tantanasında Илдар Гениятуллинга Врач, будьте добры. Универсиада чемпионы olarak истәлекле медаль тапшырылды. Шундый истәлекле медальләр белән безнең ярышларны ачу тантанасында Татарстанның атказанган тренеры Марат Габдулла Ахмадиев бүләкләнде. Шулай ук Универсиада чемпионнары Илдар Гениятуллин, Илнур Мортазин,